Үзең олыгая барган сайын балаларыңның ни кадәр тиз үсеп гомер узганын аңлый башлыйсың. Бүген 2 март көнне үзенең 35 яшьлек юбилейлы туган көнен батыр ир-ат Ринас Рөстәм улы Ибрагимов каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән чын күңелдән аны әнисе Расимә Шамиловна, тормыш иптәше Зиннәт Закирович, апасы Дания Абдулловна, бер туган апасы Расита, җизнәсе Расил, племянниклары Кәрим, Амир, племянницасы Мәрьям котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. 1989 елның 2 март көнендә Ибрагимовлар гаиләсе Рөстәм Абдуллович һәм Расимә Шамиловна гаиләсендә көтеп алынган икенче бала булып, минем якын кешем, яраткан энем якты дөньяга аваз салды. Дөресен генә әйткәндә, бу матур көнне мин әнием хатирәләре аркылы гына искә төшерәм. Чөнки үземә дә бит бары 1 яшьтә 2 ай гына булган. Әмма әнием сөйләвенчә, яңа гына балалар туу йортыннан китергән энемне күрүенчә, мин бүлмәдән чыгып шатлыгымнан биедә башлаганмын. Әнием артымнан карап торып, энемне яратып киендерергә дә, күтәреп йөрергә дә тырышканмын. Вакыт үткән. Үземне аңлый башлаган вакытны искә алам. 1-нче сыйныфка барган чакта энемә бары 6 яшь кенә иде. Тик без игезәкләр сыман үскәнгә күрәме, ул әти-әнине миңа да мәктәпкә барырга кирәк дип интектерү сәбәпле, аны да 6 яшеннән үк укырга бирделәр. 2000 елга кадәр без Кирюшкина төп мәктәбендә белем алдык. Аннары әти-әниебезнең туган авылы Яңа Терешкага күчеп кайтып, әлеге авыл мәктәбендә белем ала башладык. Мәктәпне тәмамлап, мин Казан шәһәренең ветеринария институтында белем алганда да, Алабуга шәһәренең милиция эчке эшләр бүлеге уку йортында белем алган энемне күрер өчен барырга да вакыт табарга тырыштым. Кызыл дипломга тәмамлаган энем үз эшен нык яратып, хезмәт юлын следователь дәрәҗәсендә Новоспасская эчке эшләр бүлегендә башлап җибәрде. Кызганычка каршы, 2011 елда безнең гаиләбезнең күген кара кайгы болыты каплады. Әтиебез мәңгелеккә китеп барып, безне һәм әниебезне дә ялгыз калдырды. Ринас әтиебезнең каберенә һәйкәл кую теләге белән күп ритуаль оешмаларны әйләнеп чыкты. Шуңадыр да 2012 елда үз алдына эшли башлап, әлеге юнәлештә хезмәтен тапты. Беренче һәйкәле аның әтиебез кабере өстендә булды. Ир-атларга 70 төрле һөнәр дә аз диләр. Менә бу сүзләр белән мин нык килешәм. Чөнки Ринасыбыз нинди генә эшкә алынмасын, барысын да җиренә җиткереп эшли ала. Һөнәри яктан килгәндә, аны эшләгән җирендә дә күпләре хөрмәт иттеләр. Бөек Ватан сугышында җиңүгә 70 ел узу медале белән бүләкләнгән энем 2023 елда әлеге сугышның кайтавазын үзе татыды. Минем белүем буенча, әниемнең бабасы Имад Ягудин Курск Орел дугасында барган бәрелешләрдә һәлак була. Бабам Абдулла Ибрагимов туган өенә әнкәсе баласының һәлак булуы турында кәгазь тотып, кайгыга баткачтан соң, сугыш тәмамлангачтан соң 1 ел узгач кына кайта. Кем дә уйламаган иде бит, аларның оныкларына да илебезне саклау, яклау бурычы турыдан-туры төшәр әле дип. Махсус хәрби операциядә булган энемне без барыбыз да дугалар кылып, исән-сау әйләнеп кайтуын көттек. Хәзер генә көннәр, атналар, айлар хәбәрсез килеш узган вакытны искә алып, әнкәйнең хәлсезлектән бөтен бала 7 оныгын бергә җыеп, бердән булганда безнең көчне ул тояр әле, элемтәгә чыгар әле дип көтеп торуы йөрәк өзә. Аллага шөкер, без аны 1 ай ярым хәбәрсез торгачтан соң исән-сау икәнен белеп шатландык. Кайткач кына без анардан үзеннән Бүре исемле бүлектә көрәшеп, Солидар һәм Артемовскны алуда катнашуы турында белдек. Юк, аның зарлануы гомердә дә булмады. Бары бер сүзе үзәкне үзә. Сугышта синең артыңнан үлем адым сайын йөри ди ул. Бер бәрелештән соң аңга килгәч, үзенең бронежилетын карап, яка-ягалы үткән пулясын күреп, балаларым өчен исән-сау калганмындыр дип тирәнтен аңладым ди ул. Кадерле улыбыз, яраткан энебез, сөекле тормыш иптәшем, хөрмәтле әтиебез, рөхсәт ит синең матур юбилеең белән чын күңелдән кайнар котлап,
бары исәнлек, саулык теләргә. Тормыш иптәшең Александра белән бер-берегезгә терәк һәм кирәк булып, алда да яратышып, хөрмәт итеп яшәсәгез иде. Балаларың Эльвина, Арыслан, Аделина һәм Лиана сиңа һәр вакытта да бары бәхет һәм шатлыклар гына китерсеннәр. Сөеклебез, без сине барыбыз да бик яратабыз. 35 яшь сиңа бүген, нинди матур тантана. Шул сәбәпле бар якыннар бүген Ринас шатлана. Бәйрәмендә теләк тик бер, бәхетле генә яшә. Якыннарың булсын әле һәр вакытта янәшә. Җаның тыныч, күңелең көр, көннәрең имин булсын. Барча бәла хәсрәтләрең еракта синнән торсын. 35 яшь, матур гомер, 35 бик аз әле. Бәхетле һәм шатлыклы булып, алда син яшә әле. Кадерле Ринас, матур юбилейың котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алсаң иде. Бик тиз үтсә дә ашыкмыйк олыгайырга. Вакыт мизгелдәй уза, охшап агым суларга. Үтмә гомер, узма вакыт, узма, без бит әле яшәп туймаган. Гөрләп яшәр шатлар, алар әле узмаган. Тик вакытларга карамый китми йөрәк яшьлектән. Күңел бит ул очар коштай, сөюдән, мәхәббәттән. Үтмә гомер, узма вакыт, узма, без бит әле яшәп туймаган. Гөрләп яшәр шатлар, алар әле узмаган. Гомерләр бик тиз үтсә дә ашыкмыйк олыгайырга. Вакыт мизгелдәй уза, охшап агым суларга. Үтмә гомер,